Татарстандағы ең зор шыршыға обзор. Әлігі шыршының бейкілігі 35 метр. Ол түрлі түстегі диод лампочкалары білен безелген. Олар ярдәмендә шыршыда экрандағы шикелле түрлі сүрәтләр һәм язулар чыга. Монда яңа ел хисен тудыра торган җырлар яңгырый. Яктырткыч тасмаларны сузып, шыршы әйләнәсендә мотор купол ясалган. Әлеге купол җыр белән бер ритмда эшли, шуңа күрә мөгъҗизалы атмосфера барлыкка килә. Күңел ачар өчен, субинкларда шулар өчен монда таулар һәм аттракционнар ясалган. Туңсагыз кайнар чәй белән җылына аласыз. Әлеге шыршының кайда урнашканын сез инде үзегез дә аңлагансыздыр. Әгәр дә сез әлеге шыршы янына килергә өлгермәгәнсез икән, ашыгырга тәкъдим икән, санаулы көннәр калып бара.